Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмаин. Кадерле мөмин мусульманнар, Аллаһ субхана тәгаләнең сәламе ва рахмәте ва баракаты сезгә ирешсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тәгалә ва баракатуху. Кадерле җәмәгать мөмин мусульманнар, Имам Табари үзенең тәфсир җыентыкларында Катада исемендән шундый сүзләрне җиткезә. Карагыз аның хикмәтен. Аллаһ Тәгалә бу дөньяда төркем-төркем махлукларны барлыкка китерде. Һәм дә шуларның арасында сайлап куйды. Фәрештәләр арасында күпме генә булмасын, аларның арасында бар расуллар. Җибрил алейһиссәлам. Һәм дә кешеләр арасында бар булды пәйгамбәрләр һәм расуллар. Муса алейһиссәлам, Ибраһим алейһиссәлам, Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм дә Аллаһ субхана тәгалә бу дөньяда сүзләрне барлыкка китерде. Һәм дә аларның арасында сайлады, аерып куйды зикрне. Һәм дә Аллаһ субхана тәгалә бу дөньяда барлыкка китерде җирне, җир шарын. Һәм дә аның арасына сайлап куйды өстен итеп мәчетләрне. Һәм дә бу дөньяда Аллаһ Тәгалә барлыкка китерде айларны һәм дә аның арасында сайлап куйды дүрт харам аен һәм дә Рамазан аен. Һәм дә Аллаһ Субхана Тәгалә барлыкка китерде көннәрне һәм дә көннәрнең иң хәерлесе сайлап алды җомга көнен. Аллаһ Субхана Тәгалә барлыкка китерде кичәләрне һәм дә аларның арасында аерып куйды Кадер кичәсен. Һәм дә әйтеп куя, Фәаззиму ма аззамаллаһ. Зурлагыз шуларны, кайсын Аллаһ Тәгалә зурлады, ди. Фәиннәмә та'зумал умуру бима аззимуһа Аллаһу инда әһлил фәһм вә әһлил акл. Чынлыкта менә шушыларны зурлау, бөекләү син галимнәр шикелле, акыл иясе шикелле аларның кадерен белерсең дип әйтеп куела. Кадерле җәмәгать мөмин мөселманнар. 12 айның арасында өстәмә безнең ислам динебез зур игътибар бирә һәм дә зур вакыйгалар һәм дә гыйбадәтләр белән үтә ул безнең шәриф Рамазан ае. Һәм дә шәриф Рамазан аена без якынаябыз Раҗәб ае аша. Шаабан ае аша. Һәм дә Шаабан аенда нан Рамазанга күчкән вакытта инде безнең күңелләребез ураза тотуга, Коръән укырга, тәһәҗҗүд укырга һәм дә таравих намазын укырга күңелләребез әзер булып тора. Галимнәр әйтеп куя, Раҗәб аенда без әгәр дә басуларыбызны, игеннәребезне чәчсәк ди. Шаабан айларында муллы яңгырларыбызны гыйбадәт белән яңгыр яудырсак ди. Рамазан аенда инде без аның уңышын алачакбыз дип әйтеп куялар. Шәриф Рамазан ае турында Хафиз ибн Раҗаб шундый бер сүзләрне әйтә. Ва'лам анна ал-му'мин яҗтами'у лаху фи шаһр Рамадан җиһадан ли нәфсих. Чынлыкта мөмин өчен шәриф Рамазан аенда ике тырышлык җыела ди. Ике җиһад җыела, ике көрәшү җыела ди. Үзенең җаны, нәфсе өстендә ди. Җиһаду бин нәһар аля сиям. Һәм дә көннәрне ул уразада да үткәрә ди. Тыя үзен ди. Вә җиһаду бил-ләйл аләл кыям. Һәм дә төннәрне үткәрә кыямдә, намазда ди. Фәмән җәмәә бәйнә һәдәйнил җиһадәйни вә вәффи әҗруху бигайри хисаб. Һәм дә кем ошбу ике тырышлыкны, ике көрәшүне үзенең җаны өстендә җыя алса ди, белсен ди, аның ди әҗер савабы булачак хисапсыз ди. Кадерле җәмәгать, Аллаһның рәхмәте белән шәриф Рамазан ае. Кайсысын һәрбер мөмин көтеп тора. Ни сәбәптән? Чөнки анда кеше тыелу белән яшәсә дә, кичләрен, төннәрен намаз белән үткәрсә дә, җан рәхәтен хис итә, җиңеллекне хис итә. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә каршында бер яктан әҗер-савапка ирешә, икенче яктан үзенең ел буена җыелган гөнаһларыннан азат ителә. Ул шул ай, кадерле җәмәгать, кайсысы ас-сиям, ураза аңлатыла тыелу, кайсын кеше тыя һәм дә хисапта тота фикерен, телен, фигылен. Шул эшләрдән кайсысы уразаны бозырга мөмкин, яки уразаның мәгънәсен чыгарырга мөмкин. Ә уразаны бозар нәрсә? Ашау, эчү, җенси мөнәсәбәт һәм дә әгәр дә карасак, мәгънәсен юкка чыгара торган. Ул хаталарыбыз, кимчелекләребез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең бер хәдисләрендә әйтеп куйган, әгәр дә бер мөмин мөселман төннәрен намаз үткәрсә, көннәрен уразада үткәрсә, ләкин дә шуның арасында кешегә зарар кылса, гөнаһлар кылып яса, кылса, фәхишлектән арындырылмаса, шул вакытны Аллаһ субхана тааля аның ач торуындан мохтаҗ түгел ди. Чынлыкта Аллаһ субхана тааля дә безгә аз сызыклап әйтеп куя. Аллаһ субхана тааля каршында безне ихласлык, чиста күңел мөһим. Ләкин дә шул ук вакытта да Аллаһ субхана тааля нигъмәтли безне әҗер савап белән. Ни сәбәптән? Чөнки кеше көне буена тыела хаталардан, кимчелекләрдән һәм дә бу дөньяда аңар хәләл булган мәсьәләдән, эчемлектән, ризыктан, гаилә җенси мөнәсәбәтләрдән. Кемнең ризалыгы өчен? Кеше күрсен өчен түгел. Әти-әни ризалыгы өчен түгел. Ә кем Аллаһның рәхмәте вә фазиләте булсын дип. Ураза, сыям, җәмәгать, ул шул гыйбадәтләрдән берсе, кайсы кешедә читтән карап аны нинди гыйбадәттә микән дип әйтеп бетереп булмый. Намазны күрәбез, доганы күрәбез, Коръән укыган вакытта без аны күрәбез, пышылдап утырганын яки тавышын ишетәбез. Садака биргән вакытта күрергә мөмкин, корбанын тараткан вакытта без аны күрәбез, хаҗга чыгып киткән вакытта сәфәрне күрәбез. Ләкин дә ураза ул Аллаһ каршында бер сер. Һәм дә ничек хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтеп куя, Аллаһ субхана тәгалә әйтә ди. Чынлыкта кеше ятруку таамуху ва шарабуху ли әҗәли. Һәм дә кеше үзенең ризыгындан, эчемлегендән, шәһвәтендән тыела ли әҗәли. Аллаһның рәхмәте өчен. Аллаһ Тәгалә мине нигъмәтләсен өчен. Һәм дә ва ана әҗзи бихи, һәм дә кыямәт көнендә әҗер савабын мин аңар үзем бирәчәкмен дип әйтеп куя. Әлбәттә, кадерле җәмәгать, безгә менә шушы нигъмәт яшерелгән. Ләкин дә кайсы әҗер саваплар булачак икәнен барыбер безгә динебез ачып җибәрә. Чөнки шәриф Рамазан ае ул җәмәгать ураза белән генә тулмаган. Анда бар зикре дә, анда бар намазы да, анда бар зәкәте дә, аның эчендә бар гомрәсе дә. Аллаһ субхана тәгалә Коръәни Кәримдә әйтеп куя. Фa'будуни ва акимус салат ли зикри. Миңа гыйбадәт кылыгыз ди. Намаз укыгыз. Нәрсә сәбәбеннән? Мине искә төшерүендән ди. Әлбәттә, шәриф Рамазан тулы булып тора нинди намаз белән, таравих намазлары белән. Әлбәттә, алар фарыз түгел, ләкин дә кеше Аллаһ субханаһу рәхмәтенә омтылам дип, таравих намазларын ул калдырмый. Ул җәмәгать белән булырга тырыша. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бер хәдисләрендә әйтеп куела: "Ман кама Рамадан иман ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин замби." Әгәр дә кем дә булса сезнең арагызда Рамазан аен үткәрсә, гыйбадәттә, намазда, үзенең гамәлләренә хисапта, шул вакытны белсен, аның хаталары гафу ителәчәк дип әйтеп куела. Гафу ителә. Ә күпме безнең хаталарыбыз, күпме безнең кимчелекләребез, без аны үзебез беләбез. Әлбәттә, тәкәбберлек җаныбызда булмаса, йөрәгебездә тәкәбберлек булмаса, шул вакытны үзебезнең хаталарыбызны күрә беләбез, беләбез. Һәм төзәләсе килә. Ә хаталарның гафу ителүенең нигъмәте киләсе елыбызны без инде дөресрәк яшәрбез, чистарак гамәлләрдә, ихласлырак йөрәктә дип. Шул сәбәптә, җәмәгать, без шәриф Рамазан аенда 30 көн тоткан уразаларыбыз, укыган намазларыбыз киләчәк 11 айны иман белән, ихлас белән үткәрергә ярдәм итә, иншаллаһу тааля. Шәриф Рамазан ае дога ае. Шул ай кайсында безгә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм шундый бер хәдисләрне әйтеп куя. Без шушы хәдисне үтәргә бернинди авырлык китермәс. Инна лиссаим инда фитрихи дa'вату ма турадду. Чынлыкта ураза тотучы кешенең бар догасы ди. Авыз ачкан вакытта ул дога кылып куйса, аның догасы инкар ителмәячәк. Карагыз әле, кадерле җәмәгать. Без эзләп йөрибез, кайсы вакытта безнең догабыз кабул булыр микән дип. Җомга көннең икенче өлешендә микән? Кадер кичәсендә микән? Һәм дә ул бездән яшерелгән. Ләкин дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтеп куя, һәр көнне, кайчан сез ураза тотасыз? Авыз ачкан вакытта Аллаһ Тәгаләдән теләкләрегезне теләсәгез, кабул булачак. Ә күпме безнең бу дөньяда теләгебез? Ризык ягыннан булсын микән? Гаилә ягыннан булсын микән? Балаларыбыз ягыннан булсын микән? Дәрәҗәләргә ирешү булсын микән? Эш, мал, мөлкәт булсын микән? Бөтенесен без Аллаһ Тәгаләдән сорый алабыз, чөнки ул безнең Раббыбыз, ул ризыкландыручы. Җәннәтне сорасак, Аллаһ Субхану Тәгалә синең киләчәк 11 аеңны шундый юлларда кылачак, иншаллаһу тәгалә. Шаять барча гомереңне җәннәткә ирешергә һәм дә юлларны җиңеләйтүгә, иншаллаһу тәгалә. Кадерле җәмәгать. Шәриф Рамазан ае ул гомере ае. Шул вакытны кайчан без үзебез мал мөлкәтләребезне җыеп, изге Мәккә җирлекләренә чыгып китәбез. Сәфәр кылырга. Анда Каабатулла каршында таваф кылырга, сәгый кылырга. Һәм дә Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең бер шәриф хәдисләрендә әйтеп куя, кем Рамазан аенда гомрә кылса, белегез, ул минем белән бергәләп хаҗ кылган дәрәҗәгә ирешәчәк дип әйтеп куела. Карагыз әле, кадерле җәмәгать. Кайта алабызмы без пәйгамбәр вакытына? Аның белән бергәләп хаҗ кылырга, аның вәгазьләрен, хөтбәсен тыңларга? Юк. Без бу вакытта тудык. Ләкин дә шушы дәрәҗәгә әҗер савапка ирешә алабыз. Шәриф Рамазан аенда ураза вакытында гомрә кылу белән, иншаллаһу тааля. Һәм дә әлбәттә Шәриф Рамазан ае мөмин мусульман кешенең кальбенә шөкер, канәгатьлек хисен кертә. Ни сәбәптән? Чөнки шушы Шәриф Рамазан аенда без садака тапшырабыз. Фитра садакасы, зәкәтләребезне. Һәм дә Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең бер хәдисләрендә әйтеп куя, фитра садакасының мәгънәсе ул нәрсә? Сезнең шәриф ай, Рамазан аенда кылган хаталарыгызны, кирәкмәгән сүзләрегезне, гыйбадәткә кагылмаган эшләрегезне, хаталарыгызны юып куерга ди. Шулай ук фәкыйрь, мискен, мохтаҗ кешеләрнең Шәриф Рамазан аеның гаит вакытында мохтаҗ булмаска, табыннары тулы ризык булсын дип, шундый бер нәсихәтләр белән безгә җиткезде. Ә бит бу садаканы без биргән вакытта, зәкәтебезне чыгарган вакытта, без кешенең авыр хәлен күрәбез һәм дә үзебезнең хәл, сәламәт хәлебезгә игътибар итәбез. Күрәбез кешенең ялгызлыгын, аның мескенлеген күрергә мөмкинбез. Һәм дә шул ук вакытта үзебезнең булган балаларыбыз, гаиләбез безгә шөкер кыла алабыз. Карагыз әле, әлхәмдулилләһ, нинди нигъмәттә яшим дип. Шул сәбәптән, кадерле җәмәгать, Шәриф Рамазан ае ул кешенең күңелендә әле канәгатьлек хисендә китерә, иншаллаһу тааля. Ә ул безнең күңелебезгә бер бәхет кертә. Еш кына без бәхетне эзлибез бу дөньяда. Бәхетле буласыбыз килә. Кемдер акча ягыннан, дәрәҗә ягыннан, кемдер сәфәр ягыннан. Ләкин дә бәхетле булырга мөмкин бүген. Ничек? Менә шушы гыйбадәтләрне үтәү белән. Һәм дә Аллаһ Субхану тәгалә Коръәни Кәримдә безгә әйтеп куя, истәүзу билла, Ва иттәәззәнә раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум ва ин кафартум инна азаби ла шадид. Чынлыкта сезнең Раббыгыз бу дөнья бер кагыйдә әйтеп куйды ди. Әгәр дә сез шөкерле булсагыз, шул вакытны Аллаһ Субхану тәгалә сезгә нигъмәтләрне өстәячәк. Әгәр дә сез Аллаһтан рәхмәтен күрмәсәгез, гыйбадәт белән кайтара белмәсәгез, шул вакыттан белегез, Аллаһ каршында ачык азап сезне көтәргә мөмкин ди. Һәм дә шөкерлек хисе ул җәмәгать кайчан без бүген генә рәхмәтләребезне Аллаһ Тәгаләгә әйтәбез дә, догабыз кылабыз да түгел, ә безнең изге эшләребез күбәеп китә. Сәҗдәбез, уразабыз, садакаларыбыз, зикерләребез һәм дә Коръән укуыбыз, иншаллаһ Тәгалә. Ә шәриф Рамазан ае шөкерне бездә тәрбияли. Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, истәгъфиру билләһ, юридуллаһу бикумул юср ва ла юриду бикумул уср. Шушы шәриф Рамазан аен ураза аша сезгә Аллаһ Тәгалә авырлык теләми ди. Җиңеллек тели ди. Чөнки әгәр дә сез чирле булсагыз, әгәр дә сез йөкле булсагыз, әгәр дә сез авыр эштә сәфәрдә булсагыз, шул вакытны уразаны тотмаска мөмкин. Ләкин сәламәт булсаң, тулы акылда булсаң, сабый бала булмасаң, карт кеше булмасаң, шул вакытны уразаңны тот дип Аллаһ Субхану тәгалә безгә әмер бирде. Валитукмилул иддата валитукаббируллаһ ала ма һадакум ва лааллакум ташкурун. Чынлыкта бу ай бирелде безгә Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтен. Шушы көннәрне тулыландырырга гыйбадәт белән, Аллаһның исемен зурлап, ни сәбәптән? Чөнки барча дөнья каршында без мөэмин мусульманнар күрсәтәбез. Аллаһ ризалыгы өчен без тыелабыз ризыктан. Аллаһ ризалыгы өчен кичләрен гыйбадәттә үткәрәбез. Аллаһ ризалыгы өчен садакатларыбызны таратабыз, ярдәм күрсәтәбез кешеләргә. Ни сәбәптән? Аля мәһәдәкум, сезне һидәяткә күндергән өчен. Кадерле җәмәгать, шул һидәят, иман хисе, Аллаһны таныйм, Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи таныйм, мин ислам динендә, мин мусульман дигән сүзләр җәмәгать, ул буш сүз түгел. Ахирәт көнендә ул җәннәт җәмәгать. Ул ла илаһ илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсе җәннәт ачкычлары һәм дә бу дөньяда без миллиардлаган өммәтнең бер вәкиле мусульман дип шутланабыз җәмәгать. Ничек соң шушы нигъмәткә карата Аллаһ Тәгаләгә шөкер рәвешендә ураза тотмаска, ризыгыбыздан тыелмаска, үзебезнең эчемлекләребез вә шәһәвәтебездән тыелмаска? Әлбәттә, Аллаһ Субхану тәгалә рәхмәте өчен без анда тыелабыз. Һәм дә һәрбер кеше, ураза тоткан кеше белә, ул башта авырдыр ризыгыннан тыелырга, эчемлектән. Ләкин дә икенче елга ул аны аңлый. Бу җиңел, аның авырлыгы гөнаһлардан паклану. Аның кыенлыгы үзебезнең фикеребезне, ихласлыгыбызны чистарту. Менә шунда бар икән сер, кайчан үзебезнең нәфсе өстендә без көрәшәбез җәмәгать. Һәм дә әлбәттә шәриф Рамазан аеның бер нигъмәте булып тора ул Коръәни Кәрим. Кайсын безгә көндәлек бер китап, Аллаһ Тәгаләнең бер һидаяте. Без аны ачабыз, аның мәгънәләренә керәбез һәм дә намазларыбызда укыйбыз. Әгәр дә балаларыбыз борчыла башласа, төннәрне йоклый алмаса, без аларга Коръәнне укып, аларга өшкерәбез. Суларны хәтта эчертәбез. Һәм дә шушы Коръәни Кәрим аны уку белән үзенә бер гыйбадәт, һәм дә Аллаһ Субхану тәгалә әйтеп куя: "Шәһр Рамадан аллази унзила фихи ал-Куръан һудал линнас ва байинати минал һуда вал фуркан". Шушы шәриф Рамазан аенда Аллаһ Субхану тәгалә индерде сезгә Коръәнне. Кайсысы сезгә яхшылык белән яманлыкны аеручы бер китап, һидаят күрсәтүче, туры юлны аңлатучы бер китап. Һәм дә фәман шәһидә минкум шәһра фәльясум. Һәм дә кем дә кем сезнең арагызда, әгәр дә сәламәт булса, әгәр дә ул сәфәрдә булмаса, әгәр дә ул йөкле булмаса, ул камил акылда булса, уразаңны тот дип Аллаһ Субхану тәгалә әмер бирә. Ва ман кана маридан ау аля сафа иддату мин айямин ухар. Әгәр дә инде син уразаны тота алмасаң, алда әйтеп үткән сәбәпләр буенча, ул вакытны син Рамазан аендан соң уразаңны кайтар дип Аллаһ Субхану тәгалә әйтә. Әгәр дә инде синең шундый чирләрең булса, кайсында инде арынып булмый, ул вакытны фидия садакасы белән кайтар. Мохтаҗ булган кешеләрне ашат һәм дә сөендер. Шуның белән Аллаһ Субхану тәгалә синең өстеңдән йөкләмәне шәриф Рамазан аенда булган уразаларны төшерәчәк иншаллаһу тәгалә. Кадерле җәмәгать, бу Коръәни Кәрим. Һәм дә шушы Коръәни Кәрим бәян китерә безгә шәриф Рамазан аеның нигъмәтләрен. Һәм дә без карасак, шәриф Рамазан ае ул шул ай кайсында бер нәрсә дә эшләргә кирәк түгел. Ураза тотасың да тыелып утырасың. Бетте шуның белән. Ләкин дә без беләбез, дөнья бит ул хәрәкәттән төзелә. Һәм дә Аллаһ Субхану тәгалә дә шәриф Рамазан айларын тутыра. Нинди гыйбадәтләр белән? Булсын ул таравих намазлары, булсын ул Коръән укулар, булсын ул садакатлар һәм дә калган башка гамәлләр иншаллаһу тәгалә. Аллаһ субхана тәгалә насыйплардан иләсен иншаллаһу тәгалә шушы шәриф Рамазан айларында ихлас күңелдән уразаларыбызны тотырга. Кадерле җәмәгать, мөмин мөселманнар. Әлбәттә, шәриф Рамазан айларыбызда мүбәрәк булсын. Кадер кичәләребездә гыйбадәттә, ихласта иншалла булырлык булсын. Рамазан аеның гаетләрендә балаларыбыз, үзләребез мәчетләргә килеп, бердәм сәҗдәдә булырлык булсын иншаллаһу тааля. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә бирсен безгә мөмкинлек садака тапшыра кешеләргә. Без файдалы булыйк җәмгыятькә иншаллаһу тааля. Һәм дә әлбәттә, шушы шәриф Рамазан айларыбыз безнең калебләребездә бәхет хисләрен үстерсен һәм Аллаһ каршында өстәмә бер дәрәҗәләргә ирештерсен. Ә кыямәт көнендә Аллаһның рәхмәте белән ураза тотучылар белән бергәләп Ар-Райян ишекләреннән җәннәт ишекләр Ар-Райяндан керлек насыйплардан булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатуху.